Укучы укытучысыннан үстін булырга ынтылырга тиеш дип әйтте итальян рәссамы галим Леонардо да Винчи. Исәнмесез, сезнең белән билем дөньясы һәм тапшыруның алып баручысы Айгөл Имамова. Бүген без чыгарылыш сыйныф укучылары турында сөйләшербез. Алдагы минутларда. Татарстанның алтын фонды олимпиадаларда җиңүчеләрне бүләкләү ничек узды? Кабул итү вакыты Татарстан күләтләренә һәм техникумнарына кабул итү кагыйдәләре нинди? Чыгарылыш кичәсе космонавт белән Казанның югары уку йортларының берсендә студентларны кем котлады? Казанның 131-нче лицейның 10-нчы сыйныф укучысы Никита Перов Татарстан ел укучысы исеменә лаек булды. Бу хакта республика һәм бөтен Россия мәктәп укучылары һәм аларның педагоглары олимпиадаларында җиңүчеләрне бүләкләү тантанасында билгеләнде. Мактаулы исем Никитага казанышлары өчен бирелде. Соңгы 2 елда ул химия буенча бөтен Россия мәктәп укучылары олимпиадасы җиңүчесе, химия буенча Халыкара Менделеев олимпиадасында алтын медаль иясе. Шуны да билгеләп үтик, олимпиадаларда җиңүчеләр һәм призерлар саны узган ел белән чагыштырганда 26 кешегә артты. Татарстан укучылары бөтен Россия олимпиадаларында абсолют җиңүчеләр саны буенча хәтта рекорд куйды. Сүз уңаенда быел Татарстанда бу егет-кызларга түләү күләмен арттырдылар. Татарстанның алтын резервын хөрмәтләү тантанасында Эльвира Зинатуллина булып кайтты. Республика һәм ил күләмендә олимпиадаларда урыннар яулаган укучыларны бүләкләүдә 650 бала һәм аларны әзерләгән 300-дән артык укытучы катнашты. Катнашучылар арасында республика мәктәп укучылары олимпиадалары, республика Путь Олимпия олимпиадасы, кадет уку йортлар хәрәкәте олимпиадасыннан катнашучылар бар иде. Үзләренең уку йортына җиңүле урыннар китергән укучылар Казанның 2-нче номерлы лицей-интернатында аеруча күп. Укучыларның тырышлык нәтиҗәләрендә лицейның укытучысы сөйләде. Нужно понимать, что олимпиадное движение – это одна... Олимпиада хәрәкәте балаларның сәләтен табу ысулларының берсе. Куелган максатларга ирешү өчен укучы фәнне белергә генә түгел, билгеле шәхси сыйфатларга да ия булырга тиеш. Россия күләм олимпиаданың соңгы этабында безнең лицейның укучылары информатика, химия, астрономиядан җиңү яуладылар. Быел 8-нче сыйныф укучысы республика күләмендә астрономиядан бердән-бер җиңүче булды. Олимпиадами я начал заниматься еще в далеком 7 классе. Олимпиадаларда 7-нче сыйныфтан бирле катнаша башладым. Башта мине физика фәне кызыксындырды, әмма соңыннан физикадан гуманитар право җәмгыять белеме фәннәренә күчтем. Инде 9-нчы сыйныфтан алып федераль дәрәҗәдә үрмәлим. Үткән елда мин право фәненнән җиңүче булдым. Быел исә җәмгыять белеменнән җиңү яуладым. Татар теленнән олимпиадада җиңүне Арча районыннан Рамиля Хадиева яулады. Ул олимпиада хәрәкәтендә инде башлангыч сыйныфлардан ук катнашып килгән. Быелгы җиңүдә үзенең һәм укытучысының күп еллык хезмәтенең нәтиҗәсе. Милләтне алга алып баручы яшьләрне тәрбияләү серләре белән җиңүченең укытучысы Тәслимә Сабитова уртаклашты. Олимпиадага әзерләнү ул бүген генә башлаган эш түгел инде. Минем республикада урыннар алучы укучыларым бик күп булды. Моңа кадәр менә әле иң беренче уңышым 2017 елда булган иде. Бүгенге көнгә килгәндә шушы җиңүче кызым Хадиева Рамилә, ул быел 11-нче сыйныфны тәмамлады. Аның белән без республика олимпиадасында 8-нче сыйныфтан бирле катнашабыз һәм җиңүләр яулап киләбез ел сайын. Ул кыз безнең призлы урыннар яулап килде, ә менә инде 11-нче класста ул җиңүче булды. Олимпиадага әзерләнгән вакытта сәләтле баланы күреп ала белергә кирәк. Мәктәп кенә татар теле укытучысы гына үзе нәрсәгәдер ирешә алмый. Бу үч яклы бергә килешеп эшләү нәтиҗәсендә генә була торган әйбер. Иң беренче тәрбия инде ул белүебезчә гаиләдә салына. Россия һәм Татарстан Республикасы күләмендә олимпиадаларда җиңүле урын яулаган укучыларга һәм аларны әзерләгән мөгаллимнәргә барлыгы 24 миллион күләмендә акчалата бүләк бирелде. Киләсе елда әлеге сумма 30 миллионга кадәр артачак. Акчалата бүләкләрдән тыш, олимпиадада җиңүчеләргә югары уку йортларына керүне җиңеләйтү дә каралган. Мәсәлән, Россия күләмендә җиңү яулаган укучы үзе теләгән югары уку йортына бердән дәүләт имтиханын бирмичә керә ала.
Татарстанда урта һәм махсус уку йортларына кабул итү кампаниясе башланды. Быел һөнәри белем бирү оешмаларында 16 меңнән артык бюджет урыны. Былтыргы саннар белән чагыштырганда быел 3%-ка күбрәк. Иң күп бюджет урыннары сәламәтлек саклау, төзелеш технологияләре, информатика, энергетика, машина төзелеше, мәгариф һәм педагогика фәннәре буенча. Сүз уңаенда быел күллият һәм техникум базасында студентларны укыту өчен тагын 12 остахана булдырылачак. Бу максатларга яшь профессионаллар федераль проекты буенча 62 миллион сум бүлеп биреләчәк. 2019 елдан 2021 елга кадәр мәгариф милли проекты кысаларында Татарстанда 11 һөнәри оешмада 52 остахана булдырылды. Биналарны ремонтлау һәм укыту лаборатория һәм җитештерү җиһазлары белән тәэмин итүгә ярты миллиард сумнан артык акча тотылды. Күллият һәм техникумларда кабул итү кампаниясе ничек уза? Безнең киләсе репортажда. Урта махсус белем бирү уку йортларына укырга керү өчен документларны кабул итү 15 августка кадәр дәвам итәчәк. Бюджет урыннар калган очракта кабул итү кампаниясе 25 ноябрьгә кадәр озайтылырга мөмкин. Документларны кабул итү ике төрле формада бара. Аларны шәхсән килеп тапшыру, Почта Россия аша җибәрү һәм госуслуги сайты аша тапшыру мөмкинлеге бар. Быел урта махсус белем бирү йортларына керергә теләүчеләр саны якынча 3%-ка арткан. Әлеге уку йортларын тәмамлаучыларның һөнәри киләчәге ничек хәл ителә? Бу турыда Республика Мәгариф һәм фән министрлыгының урта махсус белем бирүне үстерү бүлегенең мөдире Любовь Митрофанова сөйләде. Сегодня система профессионального образования, она очень привлекательна среди... Бүген урта махсус белем алу өлкәсе абитуриентларны бик җәлеп итә. Укыту оешмалары, профиле җитештерү оешмалары белән тыгыз элемтәдә торалар. Алар кадрларны әзерләүгә аеруча игътибар бирәләр. Һөнәри укыту программалары, материаль-техник базаны кертүдә, финанс яктан да, лабораторияларны оештыру ягыннан да ярдәм итәләр. Җитештерү оешмасы шулай ук күзәтү советы составына керә һәм бердәм дәүләт имтиханының рәисе буларак катнаша. Ягъни укыту оешмалары эшне тәкъдим итүче оешмалар белән уртак эш алып баралар һәм республика өчен конкурентлыкка ия булган кадрлар әзерлиләр. Казан педагогика күллиятендә дә документларны кабул итү кампаниясе кызу бара. Монда мәктәпкәчә белем бирү өлкәсе белгече, башлангыч мәктәп, физкультура укытучыларын әзерлиләр. Үткән елда педагогика күллиятендә яңа укыту юнәлеше ачылган. Бу мәгълүмати системалар һәм программалаштыру. Әлеге юнәлештә белем бирә башлау шул өлкә белгечләрендә ихтыяҗ булуы белән аңлатыла. Педагогика күллияте абитуриентлар арасында иң популяр уку йортларының берсе. Моның сәбәпләре һәм серләре турында күллиятның җитәкчесе Анфиса Җәлалова сөйләде. Надо сказать, что к нам приходят, безусловно, лучшие выпускники, потому что специально... Шуны әйтергә кирәк, безгә һичшиксез иң яхшы укучылар киләләр. Чөнки укытучы белгечлеге бик актуаль. Бу катлаулы белгечлек шул ук вакытта абруйлы да, чөнки балаларны укыту улларның бурычы, ә укытучы өчен аеруча зур бурыч. Шул сәбәптән керү баллары да югары. Үткән елда башлангыч сыйныф укытучылары юнәлешендә урта керү баллары 4-7, 4-8 иде. Мәктәпкәчә белем бирүчеләргә 4-6. Аңлашыла ки, күпчелек студентларыбыз мәктәпне кызыл дипломга тәмамлаучылар. Киләчәкләрен укытучы һөнәре белән бәйләргә теләгән укучылар саны елдан-ел арта бара. Моны педагогика күллиятләренә укырга гариза бирүчеләр саны, аларның географиясеннән дә күренә. Казанга да укытучы һөнәренә ия булу өчен республиканың төрле почмакларыннан гына түгел, илнең төрле төбәкләреннән, хәтта чит илләрдән дә киләләр. Около 20% у нас это студенты из России, у нас и из зарубежья, и из ближнего зарубежья. 20%-ка якын студентларыбыз Россиядән. Якын чит илләр, мәсәлән, Төркмәнстаннан килгән укучы да бар. 14 елда шулай Украинадан укучыны кабул иттек. География бик киң, Камчаткадан башлап Калининград өлкәсенә кадәр. Мәскәү арта, Пермь крае, Волгоградтан, Идел буе федераль округыннан студентларыбыз күп. Монда киң географияның шул сәбәбе дә бар. Без укытуны ике теллек шартларында алып барабыз. Шунысы сөендерә, мәсәлән, Чувашиядан килгән студентлар күллияттән соң Казан федераль университетына ике теллек шартларында филология юнәлешенә укырга керәләр һәм шулай ук татар теле укытучысы белгечлеген дә алалар. Педагогика күллиятен тәмамлаган яшьләргә эш урынын табу катлаулы мәсьәлә түгел. Башкала һәм республикада яшәүчеләр саны арта, яңа уку йортлары ачылалар.
Мәсәлән, үткән елда башлангыч сыйныф укытучысы белгечлеген тәмамлаучылар саны әлеге өлкә белгечләре таләп ителгәннән 20%-ка кимрәк иде. К нам приходят работодатели, как правило, их бывает очень много, начиная от Студентларга эш тәкъдим итәргә шактый оешмалардан киләләр. Мәгариф идарәсе җитәкчеләреннән балалар бакчасы мөдирләре, мәктәп директорларына кадәр. Һәр студентыбыз диярлек 1-2 эш урыны арасында сайлый. 76%-ка якын студент һөнәрдә кала. Армиягә яисәйләренә, ягъни башка төбәккә китүчләрне исәпкә алмаганда. Кай вакыт студентларыбыз яңадан көллияткә эшләргә кайталар. Бүген 2 студентыбыз армия хезмәтеннән соң үзебезгә физкультура укытырга кайттылар. Космонавт Олег Артемьев Казан университетларының берсен тәмамлаучы студентларны котлады һәм хәтта космостан җиребезне күрсәтте. Бу хакта сезгә Нияз Рахман үзенең автор сәхифәсендә сөйләр. Кызыклы тәнәфестә балачак һәм мәгариф дөньясыннан иң уникаль яңалыклар. Сәлам дуслар, нихаят шын жай җитте. Сагынып алган эссе көннәр каникулларыгызны тагында ялмандырып җибәрер. Бу кызыклы тәнәфес сәхифәсе һәм алдагы минутларны бергәләп үткәрик. Зур завод белән идәрә итә сүз Алабугада яшәүче студент Роман Турсунбаев хакында. Ул махсус икътисади зонада зур заводның чистарту корылмалары белән идәрә итә икән. Студент егетнең үзенә нибары 18 яшь һәм ул Алабуганың политехник көллиятендә укый. Шуңа күрә аларга дәресләр генә түгел, чын эштә дә үзләрен күрсәтү мөмкинлекләре туа. Яшьтән зур заводта үзен күрсәтү блогер булугына түгел бит. Пират шляпасы кигән Шүпчәр савыты, балалар тракторы, аяклы әкияте йорт бортындагы пулеметы булган биплан, булар барысы да Кировск-Чепецктан Михаил Шипиловның эшләре. Белеме буенча ул эретеп ябыштыручы шәһәр ишегалларының берсендә балалар өчен менә шушындый әкияти шәһәрчек булдырган. Аның соңгы эшләре белән ул Александр таныштырды. Кызганыч, оста куллы Михаил безнең арабыздан күптән түгел генә китеп бара. Рәсемне искә алу өчен шәһәр башлыгы территорияларын төзекләндерү буенча шәһәр инициативалары конкурсы оештыра. Менә бит бик яхшы күренеш. Мы ему очень благодарны за такой подарок. Очень жаль, что мы не можем его лично поблагодарить. Но, тем не менее, этот пример, который должен продолжаться. И, соответственно, в городе проводится очень много акций. Әлбәттә, хәтта элекке мәктәп укучыларын да зурлап узаталар. Узган шимбәдә 100 баллы БДИны тапшырган һәм 5 билгеләренә генә укыган чыгарлы сыйныф укучыларына олимпиадаларда һәм аларны әзерләгән укытучыларга зур концерт оештырганнар. Залга аларны кызыл келәм аша үткәргәннәр. Әйтерсең, Кан фестивальләрендәге йолдызлар кебек бик кызык килеп чыккан. Диплом алган Татарстан студентларын космостан укытлыйлар. Танылган космонавт Олег Артемьев язмасын күпләр өчен бик шәп бүләк булгандыр. Ул анда Казан вузларының берсен тәмамлаучыларны котлый. Галәмнән килгән язманы сез дә карап китегез әле. Дорогие друзья, вы сделали правильный выбор. В Киеве вы добьетесь космических успехов, получите бескрайние возможности и покорите головокружительные высоты. Желаю вам всем счастья и успехов. И ждем вас на Международной космической станции. И обязательно с вами встретимся в Казани. До встречи. И вам Земля в подарок. И корабль наш. Вот на нем мы прилетели сюда. Земля наша. Это наши батареи. Бу атнага булган яңалыклар белән шулар иде. Очрашырбыз. Сәламәт булыгыз. Безнең социаль челтәрләргә язылыгыз, кызыклы мәгълүмат белән уртаклашыгыз. Укыйбыз да өйрәнәбез. Рим философы Сенеканың бу зирәк һәм кыска сүзләре белән программабызны тәмамлыйбыз. Алдагы очрашуларга кадәр сау булыгыз.